إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه برشا غلمنا يقطن برقلب بزنا أزنن كوب مجنا صنا سقط صنا بترى المصلق صخر متلرندا كين كين نغمتلرندا يشتوش رب بس الله تعالى جم من شكرلر بس Maqtaw ham ulug'lawlarimiz bo'lsin. Jirlarga da ko'klarga da Allohning rahmati bo'lib kelgan sevgili payg'ambarimizga ko'ngil turlarimizdan chiqqan duolarimiz Alloh taolaning salomi ham salovati bo'lsin. Aziz qardoshlarim, engilik o'zimni onlarasin sizni taqvolikqa chaqiraman. Alloh taolaga taqvo bo'lingiz. Onun amrlarini o'tagiz. Onun tiganlarından yiroq bo'lingiz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aytdi: "Ya eyyuhellezina amanu taqullaha haqqa tuqatih ve la tamutunna illa ve entum muslimun." Ey iman getirgen bendeler, Allah Teala'ga tiyişli derecede takva bulunuz. Hem Müslüman bulmagan halde, özünüzün Müslümanlığınızı düzeltmegen halde Allah huzuruna kaytudan, uludan saklanınız, dedi. Şiksiz mülket, hem şiksiz kudret iyesi, Allah hiçbir bendesine muhtaç değil. Ama biz Allah'ın mahlukları her daim, her mizgil, her sekundda onun bizni kaygırtıp duruğuna, onun bizge yardım etuğuna, onun bizni rizıqlandıruvına hem bizni adaştırmışa, nefis koluna, şaytan koluna tapşırmışa, turu yoldan, hidayetten alıp baruvına muhtaç biz. Allah Teala kutsi hadiste uzunun gaziz bendelerine, kıllarına zor siyinişler bilen müracaat etip ayta. Bu hadis Sahih Müslim'de kile. Allah Teala ite ya ibadi, ey bendelerim di. Sizning di her biriniz adaşuda di. Her biriniz adaşuda. Eğer de Adem balası adaşudan arınıp hak yolga baskan iken, ol bu yolga baskan feleninin ulu bulgan işin tügül. Feleninin kızı bulgan işin tügül. Eğer de bir kişi beş vakit namaz ahli, gamel gibadet ahli ikem, ol gamel gibadet ahli buldu, Tatar bulgan işin tügül, Uzbek bulgan işin tügül, Tajik bulgan işin tügül. Allah Teala ayta, ey bendelerim, siz bütünüz adaşuda dey. Meğer mingine sizni toru yolga kundirem dey. Allah seni toru yolga kundirgen, hem Allah seni turu yoldan alıp bara, şuna kuregine sen turu yoldasın. Testehduni, şuna kure minnen turu yol sırağız dey. Minnen sırağız turu yol, min sizni turu yolga kundirirmin, alıp barırmın dey. Ey bendelerim, siz barığız da aş. Sizning aşar işin suğuğız da yok. Sizning işer işin suğuğız da aşar işin rizqingiz da yo'q. Lekin men sizga rizq beram dey. Mendan rizq sirog'iz. Men sizni oshatirman dey. Ey bandalarim, siz borig'izda yolong'och dey. Sizning kiyir ishim kiyimingiz da yo'q. Sizning o'tirib yurir ishim otig'iz da yo'q. Sizning qaytib tinishlanu yol iti uşun yurtuğuz da yok. Siz barğız da yalan kaçtı. Lekin min sizni kiyindirem dey.
Синең үстеңдә булган кийгән киемең ул Аллаһтан. Аллаһ аны сиңа биргән. Синең көтеп торган затлы атың ул Аллаһтан. Аллаһ аны сиңа биргән. Синең кисәңдәге, синең картаңдагы акчаң ул юк иде, ләкин Аллаһ аны сиңа насип иткән. Шуңа күрә миннән кием сорагыз. Ягъни дөньяның малын, мөлкетен, шушы кирәк яракларыгызны сорагыз миннән ди. Мин сезне киендерермен ди. Әй бәндәләрем, сез көне-төне хаталанасыз. Гынахлар кыласыз, ялгышасыз. Әмин, сез гынахлар кылып торганда, сезнең гынахларыгызны кичерәм ди. Гафу итәм. Шуңа күрә миннән гафу сорагыз. Мин сезне кичерермен ди. Әй бәндәләрем, әгәр сезнең әүвәлгеләрегез, ягъни атабыз Адәмнән башлап бүгенге көнгә кадәр һәм ахыргыларыгыз ди, кыяматкә кадәр яшәячәк бөтен кешеләр, махлуклар, кешеләр генә түгел, кешеләрегез һәм җиннәрегез ди. Атабыз Адәмнән алып бүгенге көнгә кадәр күпме кеше яшәде микән, без аны белмибез. Һәм бүгенге көннән алып дөнья беткәнче җир өстенә күпме миллиард кеше киләчәк, бүген генә алар 7-8 миллиард. Ә кашан күпме булачак, аны Аллаһтан башка беркем дә белми. Ләкин шушылар бүтәнегез ди. Һәм сез кешеләр янына әле җиннәр тизелешеп бассалар ди. Бүтәнегез бер биек урынга җыелып миннән үзегезнең бүтән кирәк булган нәрсәләрегезне сорасагыз ди. Һәр кемнең үз кайгысы. Менә монда утырган нишәдер дистә кешенең дә һәр берсенең үз тормышы. Һәр берсенең үз проблемалары. Кемнеңдер мал-мөлкәт белән проблемасы, кемнеңдер сәүдәсендә проблема, кемнеңдер саулыгы какшаган, кемнеңдер хатыны белән, кемнеңдер баласы белән проблема, кемнеңдер иманы белән проблема. Һәр беребез үз кайгыларыбызда яшибез. Аллаһ Тәгалә әйтә, һәр берегез үз хаҗәтен сораса ди. Һәм мин һәр кайсыгызга сораганын бирсәм дә ди. Кечкенә генә бер энәне диңгез суына батырсаң ди. Һәм шул диңгез суыннан энәне тартып чыгарганда, энә юешләнеп, диңгез суын алып, шушы энәгә ияргән су диңгезне кимитә алмаган кебек, бүтүнегезгә бүтүн сораганыгызны бирсәм дә, бу минем байлыгымны кимитмәс ди. Диңгезгә энәне тыксаң, ул энәгә ияргән су ничек диңгезне кимитсен инде? Юк, Аллаһның байлыгы шиксез ди. Аллаһның байлыгы шиксез, минем байлыгымны бу кимитмәс ди. Әлхәмдүлилла. Аллаһ безне ризыкландыручы. Әлхәмдүлилла, Аллаһ сораучы, үзенә ялваручы бәндәләрен яратучы. Һәм менә бу хадистән күргәнчә без Аллаһы Тәгаләдән ниндидер зур әйберләр, мәсәлән, бәхетне кемнән сорыйбыз? Әйдәгез Аллаһтан сорыйбыз бәхетне. Тагын нәрсә, хидаят сорыйбыз Аллаһтан, ләкин бу вак мәсәлә. Әйдә моны Аллаһтан сорап тормыйбыз, бу зур хата. Менә бу хадистә Аллаһ безне күрсәтә, Аллаһ безгә күрсәтә тәүфик хидаятны да, бәхетне дә, саулык сәламәтлекне дә, иҗмахны да Аллаһтан сорыйбыз. Ләкин җәмәгать дөньяның бөтен кирәк ярагын, бөтен ул зур әйберме, кечкенә әйберме, бөтен нәрсәне өйрәнергә кирәк Аллаһтан сорарга. Чөнки җәннәтне Аллаһ биргән кебек, синең бер стакан суыңны да Аллаһ кына бирә. Синең бер лыкма ризыгыңны да Аллаһ кына бирә. Шуңа күрә һәр бер зур һәм кечкенә нәрсәне без Аллаһтан сорарга тиешбез. Һәм сөйкле пәйгамбәребезнең безгә мирас итеп калдырган дуаларын өйрәнсәк, карагыз. Күзеңне ачкач та Аллаһны зикр итәсең. Бәдрәфкә керәсең, чыгасың, кулыңны, битеңне юасың, ашарга утырасың, хушланып торып китәсең, өйдән чыгасың, баскычтан чыгасың, менәсең, һәр бер нәрсәнең үзенең зикре, үзенең дуасы бар. Шуңа күрә бу пәйгамбәребезнең мирасы да безгә өйрәтә һәр нәрсәне Аллаһтан сорарга. Һәм сөйкле пәйгамбәребезнең сахабәләре аяк савытының бавы, сандалиның бавы шишелсә дә,
şol bağını iyilip, beyler işin kışını Allah'tan sıradılar ala. Her bir eybirini Allah'tan sırağa erendiler. Hem heyteler, İmam Şafii, Allah'ın rahmetinde bulsun, yol aşa şağası bulsa Allah'tan yerdem sırayıdı dey. Yol aşa, o Selim Canıvını bilgenlerinin okup, suvarga jügürüp şağı tügel. Tekinde erinip, o bir İmam Şafii nişençi qasırda yaşadı. Onda nindi yollar idi? Ham ol yoldan kim ütaydı? Hellen yige bir ot ütkendirindi. Hellen yige bir kişi ütken, lakin şunda da nerse İmam Şafii yol aşa çıkırga yerdemini Allah'tan sırı idi. Şuna kura aziz kardeşlerim, her nerseni bu hadis irete Allah'tan sırarga. Şula yok biz kurabiz bu hadisten Allah'ın baylığı şiksiz. Allah'ın mülketinin şigi yok cemaat. Kuz aldına getirip bulmay. Bir oranga edemden başlap bugünkü künge kadar, peygamberimizin kününe kadar, hem şol künden başlap kıyametke kadar kup mu kişi bulaşak? Biz anı kuz alına ketik. Hem nişik alarını bir meydan gajır. Allah jiyaşak. Evvelgilerini de, ahırgılarını da, kişilerini de, jinlerini de, mahşar meydanına jiyaşak. Hem cemaat, mine şuşu kişiler, bütün hajetlerin, her birisi uz tilinde, uz dünyasında sorasa da, Allah bütünsine birse de, мал мүлкет кимеми. Сегодня, дорогие братья, мы говорим о сокровищницах Всевышнего Аллаха. Мы сегодня говорим о том, что власть Аллаха безгранична. Имущество Аллаха безгранично. И сегодня Аллах дает нам пример. Хадис, и мы вспомнили хадис, где пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, передал нам слова Всевышнего Аллаха. Представьте себе море, океан. Кто в жизни видел море, оно на самом деле кажется бескрайнее. Так? И вот возьмите маленькую иголку и погрузите эту иголку в этот океан, в этот бескрайнее море и вытащите. Конечно, сколько-то воды выйдет на поверхности, найдем мы, оно будет влажным, оно будет мокрым, иголка. Но вот Аллах говорит, от того, что иголка забрала какую-то часть моря, от этого моря меньше не станет. И от того, что Аллах даст всем людям и джиннам все, что они хотят, от этого имущества Аллаха не убавится. И вот вопрос, почему все дорожает? Последние месяцы мы все время задаем себе вопрос, почему за полгода цена металла подросла аж на 300-400%. Ведь за пределами земли ни один килограмм металла не ушел никуда. Все здесь. Ангел Джибриил не спустился с небес и не забрал все железо у наших железных магнатов. Да? Все тут же. Ни один доллар не ушел. Ни одно евро не покинуло за пределами тропосферы, все здесь, все на месте. Но почему все дорожает? Что случилось? Может быть, какая-то катастрофа произошла? Нет никакой катастрофы. В новостях нам бы сказали бы. Может быть, какой-то страшный землетрясение? Да не было никакого землетрясения. Может быть, война? Нет войны. А почему в 4 раза металл подорожал? Да, кто-то говорит, да вот там магнаты собрались и решили, что в 4 раза больше. Нам все время говорили, так вот доллар поднимается, поэтому все дорожает. Так доллар тоже на месте стоит, терпит еще. Да? А что случилось? Вот Аллах избавил нас, лишает нас баракета. Да даже деньги те же, зарплаты те же, выручка та же, но на те же деньги в кармане. Мы идем на рынок, но нам дают в 4 раза меньше. Вот то, чем мы владели, оно у нас есть, а баракеты в 4 раза меньше. 4 раза меньше. Поэтому, когда группа людей подошла к одному из ученых и пожаловалась на повышение цен, что он сказал? Он им сказал, а вы понижайте цены посредством ваших искренних покаяний. Делайте таубе. Грешите меньше. И тогда Аллах,
а не какие-то там магнаты. Кто собрал магнатов? Кто дал им такую возможность повысить цены? Аллах. Мы знаем, что над всякой, Он над всякой вещью мой. «Ла хавля ва ля куват илля биллях». «Ва ма ташауна илля айяша Аллах». Поэтому, дорогие братья, мы должны вернуться к Аллаху. И мы должны каяться перед Аллахом. И то, что Аллах нам предписал, предопределил, мы все равно получим. Что сказал один из праведных предшественников? Он сказал, когда он увидел повышение цен это всегда было. Всегда люди боялись этого. Всегда люди это обсуждали. И сегодня мы это обсуждаем. Да? И когда один из праведных предшественников услышал, как люди жалуются, обсуждают повышение цен, он сказал, клянусь Аллахом, даже если одно зернышко пшеницы будет стоить в один динар, Аллах все равно даст мне то, что он мне предопределил. Я не покину эту землю, пока не возьму вот это, даже за динар, если одно зернышко, если за динар, за одну золотую монету, если то, что Аллах мне предопределил, я все равно возьму и только потом уйду. Поэтому, дорогие братья, мы уверовали в Аллаха. И вся власть принадлежит единому Аллаху. И то, что Аллах лишает баракета того, в том, что мы имеем, здесь в первую очередь мы должны спросить себя. Я сейчас никого, я не хочу кого-то защищать, я не политик. Я не политик. Я говорю как имам. Но наши грехи лишают нас баракета нашей жизни. А имущество Аллаха, дорогие братья, у Аллаха железа меньше не стало, не переживайте. У него все, и древесины хватает, все у него есть. Хам жамагат, Аллах тағаля, аның мүлкеті шексіз. Хам Аллах тағаля, қой бір үзлерін шексіз мүлкет иесі деп ойлаушыларға нәрсе дей? Ма индакум янфад. Ама айында Аллахи бақты. Сізде болған бітешек дей. Көп мүгіне болса да ол бітешек. Байлығын бітешек, ризығын бітешек, яшлығын китешек. Власть фәлән кабинеттан келдің ме? Кабинетің олашақлар. Ишік түбінде водителің күтіп тұра ма? Водительсіз де қалашақсың. Саулығың бар ма? Бітешек. Ма айындакум янфад. Сізде болған бітешек дей. Ама айында Аллахи бақ. Аллахта болған мәңгілік дей. Аллахта болған мәңгілікті. Шуңа күрә мүлкетіні Аллахтан сұраға керек. Шуңа күрә хәр нәрсен, дүнияның зур хам кіші болған нәрселерін біз Аллахтан сұраға тиешіміз. Хәм Аллахтан сұрағанда, мен көбірек сұрасам, Аллахның мүлкеті бітмес мекен деп қорқып сұрау, ол өзі бір гынақ жәмәғат. Өзі бір гынақ. Шуңа күрә, ей Раббым, әлік темір арзан еді, бір тонны сұрайдым, қазір енді 200 килоғына сұрайын деп сұрама, сұра бір тоннаны. Аллах бере аны. Бере, тағын ұнтап құратса да, сеңа язғанын ұланын бере жәмәғат, біршілма. Шуңа күрә, Аллах, пейғамбәрібіз, саллаллаху алейхи ва саллям, Аллахның елшісі айтты, әгер біріңіз дұға қылса, «Ей Аллах, тілесең мені кешір енді» деп сұрамасын дей. «Прости меня, если пожелаешь». Ол бит нәрсе деген сөз? Так если не пожелаешь, тогда не прощай деген сөз. Шуңа күрә Аллахтан сұрағанда, Раббым тілесең миңа ярдәм ит енді, тілемесең ярдәм итме деген кебек келіп шыға. Яғни бұл нәрсе деген сөз? Неге мұның күнәһі бұл сөз? Чөнки сен айтасың, Раббым тілесең миңа ярдәм ит енді, сен тілемесең ярар, башқасы ярдәм итер кебек келіп шыға. Біздің башқа ярдәм итер затыбыз жоқ. Шуңа күрә Аллахтан сұрағанда, Раббым тілесең кешір енді, тілесең ярдәм ит енді деп түгел, кешір мені деп сұрауға керек. Сен мені кешірмесең мен халак боламын деп. Бир миңа деп сұрауға керек. Сен бермесең миңа бүтән бір кім де бермей. Шуңа күрә Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям, әгәр біріңіз дұға қылса, әгәр тілесең кешір мені деп айтмасын, сұрауында нық болсын, тілегеніне ұмтылсын дей. Сұрауың неқадар ұлық болса да, Аллахтан ұлық бола алмас дей. Шуңа күрә сұрағанда қат-қат сұрауға керек. Үжәтлік біле сұрауға керек. Аллах шундай дұғаларны қабыл итә. Һәм Ибн Әби Шейба өзенең китабында Әбу Саид әл-Худриның сүзләрен китерә. Әгәр Аллаһыга дуга белән ялварсагыз ди, сорауыгызның әһәмиятен күтәрегез ди. И Раббым бу бәләкәй сорау алай ярамый. Бәләкәй сорау була алмый Аллаһ каршында.
Бұл сенің вопрос жизни и смерти кебек көтеріге керек сұрауны. Көтеріңіз, әхәмиетін көтеріңіз. Шынки Аллахта болған кемімей олды. Аллахның байлығы бітмей, кемімей дей. Әгер дұға қылсағыз, дұғағызда нық болығыз, Аллахны бір кімді мәжбүрелей алмастай. Нашуан көрә жәмәғәт, Аллах ярата өзінің мақсатында нық кішілеріні. Аллах ярата ішікні қаты етіп шақығанларыны. Қай бір кіші қайтасында кірелі мен адейсің. Олайта мен кірген ем сен ашақыдым, мәдің сенде кетті менді дей. Ол бет ішітмәс үшін шылай шақыды. Аллахның ішігін шақығанда қат-қат шақырға керек. Қат-қат шақырға керек. Пиямбар саусалам айтты, шақуығызда жидді болығызды, бәлкі Аллах ішігін ашырсызға дей. Шоған көрі Аллахның мүлкеті, азиз қардашларым, шексіз. Хәм біз хәр мезгілді, хәр орында Аллахның ярдәміне мұқтаж біз. Аллах тағала айтты, «Я әйюханнас, әй кішілер, әнтумул фуқарау иләллах» деді. Сіз бүтініңізді Аллахқа фақир деді. Аллахқа аның ярдәміне мұқтаж деді. «Валлаху хуәл ғаниюл хамид» Аллах дей. Бай, яғни бай деген сөз мұнда ғани, яғни сізнің біргізге де мұқтаж түгіл Аллах дей. Хәм ол мақтаулы дей. Мақтаулы дей. Шоңа көрә кішілерінің оқыған намазлары да, қалған сәждә һәм рукуғлары да, берген садақалары да Аллахқа файда китермей. Ол біздің өзіміз үшін. Аллах бізге мұқтаж түгіл, әммә біз аңа мұқтаж. Шоңа көрә өзіміз де үйрәнік. Балаларыбызны да үйреттік. Жәмәғәт һәр нәрсені Аллахтан ярдәм сұрап кішілерге. Аллах язған ризығыңны берер иншалла. Аллах язған ризығыңның бәрәкәтін берсін. Бәрәкәтін берсін. Аллах сиңа, әгәр дә Аллах берәүгә ишек япса, аны беркем дә ача алмый. Аллах берәүнең ишеген япса, ачса, беркем дә яба алмый. Шуңа күрә җәмгыятьтә төрле үзгәрешләр бара. Төрле нәрсәләр була, ләкин синең Аллах белән араң төзек булса, Аллах синең тормышыңа, синең ризыгыңа бәрәкәт бирсә, дөньяда барган бер нәрсә дә сиңа зыян китермәс. Шуңа күрә Раббым Аллах йөрәкләребезне бер үзенә бәйләп, Аллахка гына мохтаҗ булып, Аллахка гына фәкыйр булып, бер Аллаһыдан ярдәм сорап яшәргә насип итсен. Яшәгән тормышларыбызның, тапкан мал-мөлкәтләребезнең, үстергән балаларыбызның, Раббым гаиләләребезнең бәрәкәтен бирсен. Бәрәкәтсез тормышлардан, бәрәкәтсез маллардан Раббым безне үзе сакласын. Баракаллаху ләнә вә ләкум фил Куръани ләзим, ва нафа'ана бил аяти вәз-зикри ль-хаким, иннаху хуәл-гафурур рахим.